Шәһри Казан гәҗитенең 35 яшьлек юбилее дәвам итә. Без бүген Татмедиа бинасына үзебезнең дусларыбызны, почта хезмәткәрләрен җыйдык. Хәзер алар белән танышып, сөйләшеп алырбыз һәм үзебезнең яраткан җырчыларның тәбрикләү сүзләрен тыңларбыз. Киттек. Хәерле көн, үзегез белән таныштырып китегез әле. Кайсы яктансыз һәм исемегез ничек? Апас районы Кичбылгай авылыннан Оғаш Егылдина Айсылу Ракимовна 26 ел курсында эшлим. Эшемне яратып башкарам. Шәһри Казан язмыш газеталарын ябынчыларыбыз бик яратып укый. Киләчәктә дә ябынчыларыбыз күп булсын. Зур уңышлар. Хөрмәтле мөхтәрәм кардәшләр, хөрмәтле дуслар, мин Рафис Калимуллин. Чын күңелдән иҗатташ дусларымны, үземнең якын дусларымны котлыйсым килә. Шәһри Казан газетасын 35 яшьлек юбилей белән аларга телим озын гомерләр һәм инде озак еллар бергә эшләргә насыйп итсен. Һәр вакытта да безнең интервьюларны, безнең булган сөйләгән сүзләрне алар дөрес иттереп, дөресләп халыкка җиткерәләр һәм инде халык өчен эшләр дип әйтәсем килә. Барлык мөхәррирләрен, барлык булган журналистларны һәм инде шунда эшләүче кызлар егетләрне чын күңелдән котлыйм. Эшегезнең нәтиҗәсен һәр вакытта да халык билгеләп торсын. Ә инде без сезнең белән элемтәдә һәм инде бергәләп эшләргә насыйп итсен. Шәһри Казан газетасы белән без инде әлбәттә мин инде дус бүген көндә инде аралашабыз. Менә бүген дә инде 35 яшьлек юбилейын уздырабыз. Шуңа күрә бу соңгысы булмасын дип әйтәм. Күп еллар шундый юбилейлар, туган көннәрне уздырырга язсын. Монда эшләүче инде егетләр, кызларга, аларга уңышлар телим инде. Хәерле көн, бәйрәм белән сезне. Сезнең белән танышып китәсе килә. Кайсы яктан килдегез? Исемегез ничек һәм почта хезмәтендә ничә ел эшлисез? Хәерле көн, сәбсез. Мин килдем Балташ районы Борбаш авылыннан. Почта бүлекчәсендә эшлим 2 ел. Һәм әле почтальон булып та эшлим Куша авылда. Гөлшәчәк апа, әйтегез әле, менә шушы эшнең нинди плюслары һәм нинди минуслары бар? Плюслары инде ничек дип әйтим соң, авылда әбиләр, бабайлар белән бердәм булып эшлибез. Почтальоннар да нақшылай ук эшли. Шәһри Казанны күп кеше укыймы сезнең якларда һәм үзегез шәхсән Шәһри Казан белән дусмы? Әйе, бездә язылалар, бик яратып язылалар. Үзебездәген 10 елга якын инде язылабыз. Бик яратып укыйбыз. Әбиләр дәген шул гәҗитне калдырма, язмышка обязательно яз дип язылалар. Дуслар, безнең эксклюзив теге елны бозау откан почта хезмәткәре Зөлфия апа Биектаудан. Бу елны да килде безнең зур бәйрәмебезгә. Зөлфия апа, ничек сезнең хәлләрегез һәм бозауның хәле ничек икән? Аллага шөкер, минем хәлләрем яхшы. Бузауныкы да бик әйбәт. Бик матур бузау, аппак, щелкалы. Исем куштыгызмы? Балалар куштылар инде. Малышка да. Молодцы, бәйрәм оештырган өчен менә газетларга күп яздырабыз өчен, башка җиргә чакырганнары юк. Менә язмыш Шәһри Казан. Чакыра рәхмәт аларга юбилей белән. Шәһри Казанны аларга эшләрендә зур уңышлар,